15-16 гасырларда Мәскәү Русия һәм татар ханлыклары китабы 3000 данәдә Татарстан китап нәшрияты тарафыннан басыла. Бу китапның төп максаты Алтын Урдадан соңгы дәүләтләр системасында Мәскәү Русияның урынын күрсәтү. Китапның авторы тарих фәннәре кандидаты Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты өлкән фәнни хезмәткәре Булат Рәим улы Рәхимҗанов. 15-16 гасырларда Мәскәү Русия һәм татар ханлыклары дип аталучы басма аның 3нче хезмәте. Авторга әлеге китапны язу өчен 7 елдан артык вакыт кирәк була. Бу тема мине инде күптән кызыксындыра иде, ди ул. Когда мы учились в 90-е годы в учебниках, они еще были советскими тогда. Этот период практически период в той проблематике, которая касалась взаимоотношений с татарами, он практически исчезал. То есть вот то, что я помню, это 1480 год, стояние на Угре, это событие освещалось в учебниках. И после этого уже взятие Казани. Но там прошло практически 100 лет, и ничего в моей памяти нет. И мне просто интересно стало, неужели так все было просто и прямолинейно. Там уже по этой теме много писали очень. В основном то, что я читал, картина была однобокой, либо с одним знаком плюсом, либо с минусом. Китап рус телендә гади, аңлаешлы итеп язылган, 239 биттән тора. Мәскәү Русия һәм татар ханлыклары арасындагы мөнәсәбәтләрне шул чур кешеләренең гамәлләре аша аңлатырга тырыштым, ди Булат Рәхимҗанов. Российская имперская историография дореволюционная и советская историография акценты делала на военном противостоянии, скажем так, на антагонизме между вот этими двумя мирами. Историография, которая на так называемом Западе, то есть англоамериканская, она акцент делала на дружественности как раз этих отношений. И мой вывод такой, что все-таки, конечно, дружбы там не было. Было сотрудничество, оно было вынужденное. Вот в то же время там столько интересных нюансов через источники проступает про как раз условно, скажем так, дружественное взаимодействие, про контакты взаимные, про то, что они переписывались, правители друг с другом, не только даже друг с другом, например, Иван III, великий князь московский, он переписывался с женой крымского хана Менглигерея, Нур-Султан, которая до этого была женой казанского хана. Все это было вот так переплетено. Ее сыновья, допустим, вместе с ней делали вояж из Крыма в Казань через Москву. Это не мешало, кстати, потом этому Сахиб-Дирею весьма агрессивную политику проводить по отношению к Москве. Кто-то пишет, как Лев Гумилев, в общем. У меня тут больше частностей. Вот. Конечно же, были использованы и архивные источники. Это Российский государственный архив древних актов в Москве. 15-16 гасырларда Мәскәү Русия һәм татар ханлыклары китабы 5 өлештән тора. Беренче өлешендә татарларның ничек итеп Мәскәүгә килеп эләккәннәре хакында сөйләнелә. Икенче бүлек Алтын Урда ничек юкка чыкты дип атала. Өченче бүлектә Касыйм, Казан, Әстерхан һәм Себернең Мәскәүнең ичке сәясәтендәге роле хакында сөйләнелә. Дүртенче бүлектә Касыйм ханлыгы белән мөнәсәбәтләр ачыклана. Бишенче бүлек йомгаклау бүлеге. Татарлар өчен Мәскәү чит яисә үзләренеке булганмы дигән сорауларга җавап бирелә. Мағашы башка милләт вәкилләре ул турыда яздылар, әмма татар күзлегеннән карап түгел. Һәм анда бик кызык әйберләр бар шундыктан менә Мәскәү кешегә барган шәр турында сүз бара монда. Шуңа күрә еш кына татар күзлегеннән карамыйча язылган китапларда инде Мәскәүдә татар ханлыклары белән уларга теге төбәлештеп караган дигән шундый карашлар бар. Әмма иченә кирип карагач бөтенләй башка әйберләр килеп чыга. Мәсәлән, рус елъязмаларындагы бәяләр белән русларның шул вакыттагы дипломатик хат алышлары арасында зур аерма бар. Дипломатик хатларда көндәлек тормыш тасвирланган, реаль ситуация тасвирланган. Һәм анда татар һәм Мәскәү князьләренең мөнәсәбәтләрендә әле Мәскәүнең үзен югары итеп куя алмаганына күренә. Елъязмаларда инде Мәскәү вакытта үзен югары итеп тота. Чөнки идеологик хәзерлек башлаган була инде, алга таба татар ханлыкларын бетерүгә. Ансы да теге 16-нчы гасырның башларыннан гына ачык күренә башлый. Менә Булат Рәхимҗанов шушы әйберләрне чагыштырып карап, ачып салган ул вакыттагы бер-берсенә карашларны.
15-16 гасырларда Мәскәү Русия һәм татар ханлыклары китабын татар китап нәшрияты кибетләреннән яисә рәсми сайтлары аша сатып алырга була. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан.